Дуслар, яз гадәттә безнең эшләребез эзләнә башлый бит инде витаминнар дип. Менә шушы эш эзләнүләребезне басар өчен без бүген менә шушы яшел суганнан бик тәмле яшел суган бөккәне ясамакчы булабыз сезнең белән. Бу бөккәнне пешерүнең ысулы бик гади. Без үзебезнең тәрәс төпләрендә үстерелгән яшел суганыбызны кесеп алабыз үзебезгә тиешле күләмдә. Менә шушылай. Бу суганнарыбызны шулай кесеп алабыз, аны юып саркытабыз. Эшлек өчен инде безгә кирәк була пешкән йомырка бит инде. Йомырканы да, яшел суганны да турыйбыз, тәминчә туз салабыз. Эшлеккә эретелгән атланмай салабыз һәм болгатып үзебезнең пирожкиларыбызны, бөккәннәребезне ясыйбыз. Менә шушылай безнең эшлегебез әзер булды бит инде. Безнең камырыбыз традицион бөккәннәр өчен әче камыр, чүпрәле камыр һәм без аны тигез өлешләргә бүлеп, бөккәннәребезне ясыйбыз. Менә безнең бөккәннәребез шулай ясалып бетте. Без аларны хәзер табага тезеп, өстләрен каплап, 30 минут кабартып алабыз. Кабарганнан соң инде 180 градуслы мичкә 25-30 минутка тыгып пешереп алабыз.